Здравствуйте, дорогие телезрители! С вами передача «Фабрика подарков» и я, Рашида Буранбаева. Хаумагыд, хөрмәтле тамашачылар, эфирда бүләктәр фабрика тапшыруы. Студияла Рашида Буранбаева. Кадерле дуслар, безнең тапшыру башкорт, татар һәм урыс телләрендә котлаулар кабул итә. Шулай ук һез безнең студияга килеп, зәңгәр экран аша якын кешеләрегезгә котлау һүзләре менән мөрәҗәгать итә аласыз. Безнең адресыбыз Кара диңгез урамы 10 ханлы йорт, телефон 22 58 67. Красноусольск поселогында гомер итүче гүзәл затларның берсе Рәшидә Рәшит кызы Исламгулова үзенең 65 яшьлек гомер байрамын билгели. Ул 1951 елның 18 июлендә җәйнең иң матур чагында дөньяга килгән. Рәшидә Рәшит кызы турында якыннары: "Бөтә эшендә җиренә җиткереп эшләгән, тауфиклы, акыллы, кешелекле апабызны без бик яратабыз һәм ихтирам итәбез. Аңа тәүлекнең кайсы вакытында килеп инсәң дә һәр вакыт якты йөз белән каршы ала. Ярдәм, киңәш сорап барсаң, чын йөрәктән ярдәм кулы сузырга әзер. Мугайын Рәшидә безнең кулнан килмәгән бер эш тә юктыр. Бигрәк тә аш сулары теленне йотарлык тәмле була. Аның тормышны яратуына, ихласлыгына, көчле рухлы булуына ысыкланабыз. Ул кайда куйсаң да шунда эшли ала. Без аны шаяртып, безнең Шайгу дип дә йөртәбез. Ул бригадир, савынчы, парторг, районда беренче катын-кыз колхоз председателе булып та эшләде. Әле хаклы ялда булса да тынгысыз, олы яшьтәге әнисен һәм энесен карый. Диләр аның хакында якыннары. Кадерле апабызның барыбызга ла изгелекле, игелекле, хәштәлекле булганы өчен без аңа бик зур рәхмәтлебез һәм аны чын йөрәктән 65 яшьлек матур юбилей белән кайнар котлыйбыз. Бүгенгедәй алшак, уңган, изге күңелле булып калуын, җан тынычлыгында, исәнлектә, саулыкта гомер итүен телибез. Яшисе елларына Ходай тынычлык, бәрәкәтле көннәр өстәсен дип матур теләкләрен җиткерәләр Рәшидә Рәшит кызының якыннары һәм матур шигырь юллары да өстиләр. Туган көнең котлы булсын, сөекле, кадерле без, иң яраткан, якын күргән, син безнең туганыбыз. Исен җилләр, усын еллар, картаймасын тик йөрәк, озын-узак яшә әле, бездән сиңа шул теләк. Бына шундый күңелләргә үтеп инәрлек сүзләр җиткерәләр сезнең якыннарыгыз хөрмәтле Рәшидә Рәшит кызы. Котлау сүзләре әле буның белән генә бетмәне. Бүген безнең студияга сезнең сеңлегез Рима килде. Аңа әниегез Нурия, энегез Риф, кеше туганнарыгыз Ләйсән белән Раушания, кияүләрегез Фидаил һәм Альберт кушыла. Рәхим итеп, аларның котлауларын кабул итегез. Жер йөзендә күпме кеше яши. Шулар арасында иң кадерлесе безнең өчен апабыз Рәшидә. Аның бүген зур юбилее. Табигатьнең иң матур чагында, чәчкәле чагында, җимешләр өлгергән чагында туган безнең апабыз. Зур юбилеең белән сине, кадерлебез. Сиңа исәнлек, саулык, озын гомер телибез. Хөрмәтле Рәшидә Рәшит кызы Исламгулова, без дә якыннарыгызның ихлас теләкләренә кушылабыз һәм сезне чын күңелдән матур юбилеегыз белән кайнар котлыйбыз. Һәм инде алар сайлаган Фириднат Сәләхов башкаруындагы "Яшим бит, яшим әле" җырын рәхим итеп тыңлагыз. Şiir tugarak eylene, bir kaygını jiğu bilen ikincisi beylene. Birəv gide, şiir tugarak eylene, bir kaygını jiğu bilen ikincisi beylene. Meşakkatler küp bulsa da of deyip etmemeli, ağır bulsa da düzemen yaşayım bit yaşaymalı. Meşakkatler küp bulsa da of deyip etmemeli, ağır bulsa da düzemen yaşayım bit yaşaymalı. Zili tabıp bula dünyanın caylı yerin.
Yaşı aşıkla durmuşmun kümmeslerin İzli tabak bula dünyanın yayılı jirin Yaşı aşıkla durmuşmun kümmeslerin Meşakkatler küp bulsa da uf diyerek minmeli Ağır bulsa da düzemel yaşimeli Meşakkatler küp bulsa da uf diyerek minmeli Ağır bulsa da düzemel yaşimeli Sıfırlanıp qarab günəbik yaşidisin Min tapdırlar uğunəsin bir günah qılğan üçün Keşələr sıfırlanıp qarab günəbik yaşidisin Məşəqqətlər qub bulsa da uf deyirək minməli Ağır bulsa da düzəmən yaşiməli Məşəqqətlər qub bulsa da uf deyirək minməli Ağır bulsa da düzəmən yaşiməli Ağır bulsa da düzəmən yaşiməli Стәрлетамак шәһәрендә яшәүче Фәниз Зөфәр улы Фаизовты барлык туганнары ишеменнән Фәнүзә яркәсе һәм Әсқат кияүе 60 яшьлек матур юбилее белән котлыйлар. Фәниз Зөфәр улы Фаизов Гафури районы Үтәк авылында туып үсә. Армия сафларында хезмәт итеп кайткач, авыл җирендә колхозда эшли. Сөйгән яры Сәкинәне очратып, матур гаилә коралар. 2 акыллы, сылу кызга гомер бүләк итәләр. Күпмелер вакыт авылда яшәгәннән соң Стартамакка килеп төпләнәләр. Фәниз Зөфәр улы военземга токар булып эшкә урнаша. Әлеге көндә дә һаман беренче эш урынында бик уңышлы гына эшләп йөри. Гаиләсендә ул уңган хуҗа, безнең өчен хөрмәтле абый, кияү, жизни, бажа, катына сөекле тормыш иптәше, балаларына һәм аныкларына яраткан әти һәм карт әти. Аның турында алтын куллы кеше дип әйтсәк хата булмас мөгаен. Барышында күңелен салып ихлас башкара. Гаиләсе, туганнары өчен өзелеп тора һәм без аңа шушы матур тантанасында бүгенгедәй алчак уңган изге күңеле туган җанлы булып калуын телибез. Киләчәктә кызларының изгелекләрен күреп, хәләле Сәкинә белән күңел тынычлыгында, исәнлектә, саулыкта, тагында озын-узак еллар яшәвен телибез. Кадерле безнең Фәниз Зөфәр улы, гомер байрамың туган көнең белән чын күңелдән кайнар котлыйбыз һәм йөрәк түреннән чыккан иң изге теләкләребезне сиңа юллыйбыз. Күңелеңнән тынычлык, тәнеңнән сихәт, тормышыңнан именлек бер вакытта да китмәсен. Күрсәткән изгелекләреңнең игелекләрен күреп, дөнья рәхәтләре кичереп, озын-узак бәхетле, мул тормышта яшәргә насип етсен сиңа. Сабырлык та, матурлык та биргән Ходай үзеңә. 60 яшең, алтын яшең, кайгылар күрмә бердә. Гомереңнең якты киләчәген алсу таңнар аша каршыла. Юлдарыңда булсын гел шатлыклар, бәхет көтеп торсын каршыңда. Хөрмәтле Фәниз Зөфәр улы Фаизов, 60 яшьлек юбилеегыз котлы булсын. Якыннарыгыз сайлаган җырны рәхим итеп тыңлагыз. Абыйым кем дип сорыйлар, исемеңне үгәйтүгәнеңә хөрмәт иде. Бала чагымнан якланып, абыйлы булып үсәргә миңа зур бәхет иде. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, оянырлы абыйым бар, ышанычлы абыйым бар дип яшим яннарында. Гөлбергә бердәм булып, матур бала чак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыйын булып. Нинди
хәл булмасын, туган ара бозылмасын, әтти сүзе йөрәктә. Бу сүзләрнең көчен каплап, яши туганлыкны саклап, антлар бирешмәсәк тә. Тормыш ураннарында, кышның бураннарында, оянырлык абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып. Кирәктә ярдәмләшерлек, кирәктә киңәшерлек, булсын уртак уйларыбыз, таңнар аптыранга кадәр утырып сөйләшерлек. Тормыш ураннарында, кышның бураннарында, оянырлык абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарында. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып. Дорогие телезрители, на этом наша передача подошла к концу. Хөрмәтле тамашачылар, ошының менән тапшырыбызды йомгакларга вакыт та итте. Кытлаулар буенча һораударыгыз булһа, безнең редакциягә 22 58 67 телефоны буенча шылтыратыгыз. Һезнең менән Рәшидә Буранбаева булды. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Очрашканга тиклем. Стильные люди выбирают магазин InCity. Яркие модели для праздника и на каждый день. Стерлитамак, ТРЦ Арбат, 2 этаж. Прическа и макияж ведущий от салона красоты Ювента.